Башкорт тарихы йылында республикага бер булатлык тарихы булган байрак кайтарылды. 1919 елда Петроградты хаклаучы башкорт укчылары полкының әлеме ул. Башкорттардын хәрби тарихын өйрәнүдә бул нинди вакыйга булып тора? Хаумагыз, эфирда интервью тапшырыбыз, студияла Гөлсимә Иштанова. Программабыздың кунагы республиканың милли архивы директоры урынбасары Ниязбай Сәлимов. Хаумагыз. Шулай итеп, башкорт тарихы йылында шундый зур тарихи вакыйга ниһаять башкорт укчыларының ушундай әлеме республикага кайтарылды. Бул нисек баһалайһыгыз бул вакыйганы? Башкорт тарихы йылының бер күркәм бер каданшы дип әйтәйек инде буны. Былтыр безнең башкорт халкы өчен Башкортстан өчен димелганда бер сенсация булган иде. Ул безнең данлыклы генералы Шаймиратовка Россия герой дигән исем бирелһә. Былтыр шул сенсация булды. Менә быел ошондой дур вакыйга шулай ук тиһтәбәк әллә кайдан Американан үт. Ошол дип флагтан кайтуы, байрактан кайтуы безнең башкорт ерлегенә сын мәгънәдә безнең башкорт тарихы йылын бидәй. Ул шәхси коллекцияларда хакланган инде. Һәм бuna әһәмияте нимәдә дигәндә, мөгаен дә хәрби тарихыбызны өйрәнүдә яңа этап дип әйтергә мөмкин. Быгаса өйрәнелмәгән түгел башкортларның хәрби тарихы. Энциклопедиябызда бар, китаптар бар. Китаптар күп сыкты. Бу яһәттән инде бана безнең архивта махсус Башкортстан тарихы исемле дөйем алганда картиналар стендлар эшләбез инде. Һәм анда безнең аерым бер стенд буласак, Башкортстандың хәрби тарихы дип аталасак. Быел республикала йылды башкорт тарихы йылы дип атау ул үткәнебезгә кызыксыну уятырга тагы бер мөмкинлек бирде дип әйтһәм, бәлки дөрес тә булмас, чөнки без үзенең тарихы менән горурланган халык. Әмма шулай да алар хәрәкәте янәнебрәк китте. Быгасала башкорт ырулары үзләренең тарихын барлай. Шулай бит бына һездә табын ыруының тарихын йыйынын 90 елда үткәрә башлагайнагыз. Аслында моны башкорт тарихы йылы ул нидер кимәлдә икенче хулыш бирде ырулар хәрәкәтенә. Бұл тәңгәлдә заманында 90 елларда ошо күренешкә кире караган безнең кешеләрдә булды. Гаепләннәр, ягъни без элеккә үткәнгә кайтабыз, ырулар кимәленә төшәбез инде, без дөйем формулашып үткән халык та дип. Әбет ошо тәнкыйтьләнгән кешеләр бер мәсьәләне аңлап бетмәй. Әгәр дә без ошо ырулар тарихын, ягъни ырулар тарихы аша гаиләбезнең тарихын өйрәнмәһәк, без үзебезнең кем икәнлекне белмәсенек. Дүйім нинде кеше? Башкорт халкы дүйім менә күренеш, аның төбенә төшмәгәс инде. Ягъни ошо диңгезнең төбенә төшеп, мәриннәрдә эзләмәк, ул мәриннәр нәмә инде? Ул хакыйкать дип атала. Һин үзең нинде милләттән икәнеңне, кайда олатай өләсәйләрең нисе яшәгән, дөньялар нисек булган, нисе әтәк кызык та инде олатайларың. Без яна уйлайбыз 17 елга кадәр менә без мәктәптә өйрәттеләр бит инде. Башкорт халкы бик ярлы яшәгән. Надан булган дигәндә әйбәт. Тарихы булмаган. Менә һәр тарихты өйрәнәбез. Бу сабабы. Ысын мәгънәдә халкы укыяда белгән, бай булган, йөҙәр баш ат тотканнар бит. Солық менән шөгыльләнгәннәр, умарта тотканнар, 50 медицинасының йөрдәре булган бит. Хата башкорт балаларын укытканнар Мәскәүдә, Петроградта, артабан сителләрдә укытканнар хатта. Безнең ошо 17 елга кадәр кешеләр арасында Казан университетында белем алып, артан башкорт медиа хәрәкәтендә актив катнашкан кешеләр дә бар. Хатта Ленин менән бергә укыган башкортлар да бар. Әлбәттә, шулай. Һәм әйтергә кирәк, Византия империясының язмаларында да башкорт ыруларының исемнәре теркәлгән. Бuna шундай бай тарихыбыз бар безнең. Һәм бу быелгы ел шуга игътибарыбызны юнәлтә. Бuna республиканың Башкортстан кендеге дип аталган Гафури районы Ерек авылында үткән Шәҗәрә байрамы турында ни истәрһегез? 7 августта быел бик матур күркәм байрам оештырылды Гафури районының Ерек авылында. Онда өткән минең инәем, шуңа ният кылдык инде ошо шәҗәрләрдә белүдән әһәмиятен һәм бу сараны багышланык башкорт тарихы йылына, бөтен Россия халык итәбен алу йылына һәм ошо байрамды мин атарыннан хатта хәтер байрамыла булды. Несен дигәндә быел Бөек Ватан сугышы башлануга 2 ел тулды. Ошо айканны сугыш йылында безнең ата-бабаларыбызның һәм тылда өләсәйләребезнең, инәйләребезнең фидакар хезмәтен яшьләргә күрсәтергә теләнек. Һәм аннан тышында иң мөһиме дур итеп менә шәҗәрә эшләтеп алып кайттыгын, сәхнәне куеп, безнең балаларыбыз шунда килеп өйрәнделәр үзләренең нәсел тармактарын. Менә һәм аннан әйтүемсә, улар белергә тиештәр.
Олатайлардың батырлыгын белү батырлыгын, керек. уйгырлык һәм менә ошол хәттән инде бик әһәмиятле булды һәм хәтердә уйлап калды. Тагыла бер олатайларыбызның батырлыгын белү кирәк. Ул да булһа 1812 елда катнашкан башкорт полктарының батырлыгы. Шулай бит. Менә бу җәһәттән дә милли архив конкурс игълан итә, төбәкара конкурс, уның турында максаты, бурычлары турында интекләбрәк. Без инде менә 5нче тапкыр яшь шәҗәрәчеләр арасында конкурс игълан иттек. 2017 елда башлаган был эште. Һәм елдан ел безнең иҗади бәйге киң таралып бара. Бу Сараттагы бәйгебездә асык дигән өчен асы булган инде ошо белән бәйгеләр катнашалар. Россиянең төрле төбәгендә яшәгән кешеләр. Әйтәк менә соңгы елларда Силәб өлкәһеннән, Ырымбурдан, Хамар өлкәһеннән, башка төбәкләрдән әүдем катнаштылар. Инде Башкортстандан әлбәттә безнең һәрбер район каланан безнең укучылар, студентлар бик әүдем катнаша. Менә кирәк ел 2010 ел талап итендә ошо дур хугышта тарихи вакыйга битендә. Унда безнең ата-бабаларның батырлыгы турында тарих үзе Бұл туралы бик күп китаптарда язылган, Көнбайыштың галимдары, шул Гёте, немец шагыйре һәммәһе безнең ошо ата-бабаларыбызның данлы үткән турында бәян итә. Һәм бүгенге яшьләребез ошо тәңгәлдә ата-бабалар белһеннәр, өйрәнһеннәр, уларны эзләү юллары ябай түгел әлбәттә. Әмма моның өчен ярдәмче китаплары бар. Ул да булһа Әнвәр Асфандияровның Авылдар тарихи китабы нык ярдәм итәсәк. Хөрмәтле укучылар, студентлар, менә һезгә мин ярдәм итеп берәм, анда күрһәтелгән. Нисәнче елда һезнең олатайларыгыз ошо хугышта булган һәм кайһылары ниндидер медалга лаек булган икәнлеге анык күрһәтелгән. Шуңысы не бар һезгә эзләнергә һәм эзләнергә кирәк. Һәм катнашырга. Шаһит Худайбердинның тууына 25 ел. Беләм, был җәһәттән милли архивта айрым күргәзмәсе, нинди уникаль документларны күрергә мөмкин. Партия һәм дәүләт эшмәкәре Шаһит Әхмәтулла Худайбердинга арнап оештырдык инде күргәзмәне һәм шуны әйтергә кирәк, башка шәхесләр белән бер итәптән Шаһит Худайбердин турында арналган айрым бездә шәхси фонд бар. Бик бай фонд. Анда тетәнә ашу документ итәпләнә һәм уларда кулъязмалар хакланган, бик күп автобиография үзенең кулма язылган бит һәм төрле докладлар, ул бит журналист булган, бик күп мәкаләләр язган, мәкаләләре бар һәм уның турында уны яклап язылган ходатайство бар. Уны гомумән заманда кыйраталар, ягъни ул теге Була заманда яшәгән кеше. Була заманда, шундай гражданнар хугышы осыру битендә, анда ата булды, кызыйнаны белмәгән дәвр битендә, ошо һәттән Шаһит Худайбердиннең Башкортстан тарихында шундай якты эт калдырган, ул бик кыска гомер кесергән. 27 яшьне бара. 22 яшьне китеп барганда, Мәскәү каласында дәваханада вафат булган битендә. Иң мөһиме уның төп эшмәкәрлеге шунда. Ул башсектның рәисе була һәм Башкортстан өлкә комитеты секретаре була битендә, эчке эшләр министры һәм артын урынбасар була. Һәм ана бөтенсен бик тә әһәмиятле уның ошо 20нчы елларда башкорт телен гамәлгә ашыру комиссия рәисе булуы. Башкорт әдәби теленә. Башкорт әдәбиятына нигез салган кешеләрдән бере, ул без әйтеп киләбез, ул башкорт журналистикаһына нигез салган дип. Мин Шаһит Худайбердин шул исәптән башкорт әдәбиятына нигез салган шәхесләрдән бере дип язып чыктым мин заманда. Нимә әйткем килә? Менә бүген Төньяк Көнбайыш башкортлары теле буенча дискуссия бара бит инде. Менә ул ошоны алдан белгән, һизгән һәм асыктан-асык ягылган безнең ошо башкорт әдәби теленә нигез итеп ике диалект кына алынырга тиеш түгел, өченче диалектта, ягъни Пермь өлкәһе дә яшәгән, шул төбәктә яшәгән башкортларның теленә кергән тиеш язган. Һәм ошо хакта ул Башкортстан гәзитендә 24нче елда ничек язырга дигән мәкалә бастыра. Менә шул мәкаләне тотып укырга кирәк, алып укырга кирәк. Һәм менә бүгенге көндә нинди бик матур ыңгай эш бара, Төньяк Көнбайыш буенча әйбәт. Һәр бер теге сымына һөйләшкән кеше ул татар түгел. Ул безнең башкорттың диалекты.
әйтәк, дин буенда яшәгән Сымына һөйләшә, мәсетләр һөйләшә, җәя бардым, җиләкәт һөйләшәләр. Бұл инде безнең күп төрлек аңлата. Моны ырыудар тарихын өйрәнәбез икән бит. Моны ырыудар тарихын арналган 40-тан ашвалы китап дөнья күрде бит. Моны шунда ла ул сагылыш тапкан. Шуңсын бай тарихы да өйрәнәйек, телебез ихтирам итәйек һәм үстерәйек. Тагыла безнең тапшыруыбыз бынан 31 ел элек булган тарихи вакыйга алдыннан көнендә сыга. Бынан был тарихи вакыйганың әһәмияте. Моны шу тарихи вакыйганың уртагында кайнаган кеше буларак һәм 11 октябрьдә минем шәхсән шунда тора килде. Үземнең аркадашларым менән, якташларым менән инде даулашып, анда мин күз алдына китерәм иде. Сәяси эшмәкәрләрдән тыш, әлбәттә, Шукман Дамир Валиев мәрхүм бөтен профессоры, Зөфәр Юникиев, Мәгмарат Кулшариев, артабан менә үзебезнең Мәрьям апай Баракаевалар бөтен бит. Һәм менә мин шул сырда искә төшерәм инде. Рабил Холдавлят менә минем дусым. Менә шундый курку белән безнең удамандар бул килделәр, даулап, шу удаллык тибенде. Ошо тәңгәлдә бар хөдемдә булды. Аллаһка шөкер тибенде. Менә 31 ел исендә Башкортстан үткән ел инде бик данлы дип әйтәм. Менә кемдер пессимист карашта кешеләр бар ул. Нимә булган? Моны уйлап карагыз. 90 елга тигән бөтен нимә бар ине? Ошо әйтеп Башкортстан телевидениедә, ошо әйтә аут булдырып көне-төне һөйләп утыра алайныкмы? Телевидениелар үзендә генә беренче канал эшләй бит. Курай каналы, Туган тел каналы, федераль каналлар башкасы һөйләй. Шулай бит. Менә ул һәдән даирә. Һәм ошо Башкортстандың йөрәген тәшкил итә бүген Башкортстан радио һәм телевидение аут булдырып әйткәм килә. Һәм ошының бер символы булып тора, телевидение алдында тора безнең бөек шагыйребез Шәхзә Бабишка һәйкәл. Менә әлеге шул 90 елга кадәр булыр инеме? Булмас ине. Артван нинди генә газет, журнал дөнья күрмәгән 90 елдан һуң. Нинди театрдар, нинди филармонлар асылманы. Ана рухиятыбыз шуны байыны һәм байый. Әйне башкорт теленең үтешенә шундый иркенлек һәм куллану даирәһе артуы безне бик нык һөендерә. Һәм шулай ук Милли архив тарафынан эшләнелгән күргәзмәләр дә шулай ук дәлил булып тора дип әйтергә мөмкин. Зур рәхмәт һеҙгә әңгәмәгеҙ өсөн. Милли архив оештырган күргәзмәләргә тамашасыларҙы саҡырып ҡалаһығыҙ тимәк. Барығыҙ, күрегеҙ, хөрмәтле тамашасылар. Рәхмәт. Шулай итеп, безнең студияла Башҡортостан Милли архивы директоры урынбаҫары Ниязбай Сәлимов булды. Башҡорт тарихи йылы тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.